Алтын көз җиткән, алтын көз. Кай ара вакыт үткән. Кызгылт сары яфракларын соклангыч җиргә сипкән. Табигатькә сокланып Гөлширә Ибатуллина урамда сәгатьләр буе йөри ала. Шигырь юллары да уйлары белә үзе калганда барлыкка килә икән. Күптән түгел җирле шагыйрәнең иҗатында сөенечле вакыйга була. Сагына Бөдрә таллар исемле китабы басылып чыга. Мин үзем спортка гашык булсам да, спорт кешесе булсам да, гомер буе ничектер менә күңелнең бер читендә калган. Шушы шигырьгә, әдәбиятка, мәдәниятка, сәнгатькә булган мәхәббәт калган барыбер. Мин инде шул 7 классларда укганда язадыр. Ул вакытта бит инде шигырь кайгысы түгел. Тумышы белән Апас районыннан булган Гөлширә Ибатуллинаның бала чагы сугыш елларына туры килә. Өстәвенә яу кырына киткән әтисе дә билгесез югала. Кышчы кечкенәдән үк түгел кем буласын белеп үсә. Тормышын спорт белән бәйли. Балаларга физкультура фәнен укыта. Барлык тормыш багажы Гөлширә Ибатуллинага теләсә кайсы темага иркенләп иҗат итәргә мөмкинлек бирә. Пенсияны арттырам дип, җитте акыл сатуым. 65 яшь чепуха ул, 100 дип чыгар законым. Менә мин инде булсын, просто йөрәк, без чакта пенсияга менә яшьләр бар. Аның бит инде 55 ана кешегә, балалы өйдә кешегә бик җиткән. Бу бит 60 яшьтәге ирләрдә күбесе җитәме әле юкмы? Авторның иҗаты белән танышырга теләүчеләрне шәһәребез китапханәләрендә көтеп калалар. Сагына Бөдрә таллар дигән яңа җыентыгы әлегә Кол-Гали исемендәге милли һәм үзәк китапханәдә генә тәкъдим ителгән. Рошиния Сибатова, Евгений Лазаев, НТР яңалыклары.